Hayırlı kеш, krandan su ağıp, şeynigi elektrdan qaynap, kibit kişteleri rizıq bilen tulup durgan zamanda yaşayız. Tik vaqt bunun qadringini unutib jibeleriz kibit. Mul turmuşunun kiri yağı israf turunda söyleşirge jiyildik. Bugün studiyamızda qonaqlarımızın selamlıyız, hem tapşırını başlayız. Әйе, һәм интернеттан Skype аша безнең белән элемтәдә Лейла Лерон да булачак, аны да сәламлибез. Иң беренче сорау Фәрит әфәнде сезгә булыр. Менә бүген газга, суга, киемгә, ризыкка караш нинди? Халык үзгәрдеме бүген? Үзгәрде дип түгел инде, без бүгенгесе көнне бик алга китеп барабыз дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки 30-40 ел элек белән чагыштырганда пичкә күмер белән утын якканга караганда газ ягу инде ул безнең алга китеш. Һәм башка продукцияларга килгәндә, кием салымга килгәндә чиратлар да басып торулар юк. Аллага шөкер бүгенгесе көнне буш кибетләргә кирип буш киштәләрдән карап борылып чыгып киткәнебез дә юк. Бүгенгесе көнне супермаркетлар барсы да тулы, әмма дә ләкин аның икенче ягы да бар. Сыйфат ягына килгәндә инде монда уйланырга кирәк. Сыйфат ягына түгел бит әле. Гомумән менә мул тормышта яшәү безнең икенче ягы. Без артык күп кулланмыйбызмы? Шул ук суны, шул ук артык кием алмыйбызмы? Менә сорау шуның турында иде. Артык бу кеше әгәр дә кирәкмәсә алмас иде инде аны. Кирәк булганга ала. Моның бер ягы, икенче яктан карасак, без бит бүгенгесе көне социаль челтәрләр бик күп. Кызыгабыз, күрәбез. Менә шул кеше кирәк булмаса алмас иде дисез. Кешенең кирәк булуын үзе аңламаганлыктан менә маркетологлар, социаль челтәрләр шушы фикерне сеңдерә. Сиңа бу кирәк, син ал, сиңа яңасы кирәк. Нәшират юк дисез, әмма ләкин бер нәрсәне әйтеп үтим әле. Татар тотып карамыйча ышанмый дигән нәрсә мәкаль бездә бар. Бик дөрес әйтелгән ул. Шуңа күрә кеше, безнең халык, бигрәк тә татар халкы, аны алып карамыйча, үзе тотып карамыйча, ул анага ышанмаячак. Шуңа күрә социаль челтәрләр бер нәрсә әйтсә, ул инде күпчелеге социаль челтәрләрдә реклама, аны кеше алып карарга тырыша. Ярар, сез шундый фикердә. Нәфис дигән әйбер бар бит әле. Менә ул яктан авыл кешесе, шәһәр кешесе аерыламы? Шул әйбернең кадерен белү дигән төшенчәдә. Бүген көндә аерылмый. Авыл кешесе бүген көндә начар яшәмәй. Просто шөкер әйтү дигән әйбер артта калып бара. Бүген көндә шул ук Озоннар, Валберслар, бөтенесе дә бездә дә баралар. Bütün kişiden zakaz kitirte, menә нәрсә өчен аннан да килә, кибеттән дә килә, шөкер әйтәләр. Бүген көндә тагын бер капка төбе сайын 3 машина, 20 ел элек авылга 3 машина. Тормыш начар була аламы? Ул бит бер кешедә ахырга акчасына 3 машина алмый, шулай бит инде. Һәрбер балада. Менә исрафлык шуннан барлыкка килә инде. Уже теге ака безнең бакча артында, без белән 15 ел йөрдек. Бүген ул бакча артында ята. Демәк, сезнең фикерегез буенча, менә авыл кешесе дә бүгенге көндә шәһәр кешесе белән бер тигез итеп кулланучы булуы, кулланучы дәрәҗәсенә җитүе социаль челтәрләр һәм агрессив реклама белән бәйле. Әйме, чөнки элек бәлки авыл кешесенә аның кадәр әле рекламасы килеп җитмәгәндер, бүген ул килеп җитә, туры элемтә бар. Шуңа күрә ул да нәкъ тә шәһәр кешесе кебек ала куллана. Ул гына түгел. Бүген авыл кешесе икенче төрле менталитет, менә үзгәреш анда. Бик күп нәрсә белән бәйле. Шул социаль челтәрдән күрә бит инде ул. Күрү бер нәрсә электә күргән бит булган. Бүген көндә уздырып, менә исрафлык шуннан барлыкка. Күршедән уздыра, теге әйләндереп чыгарып булса, киседәге акчаны күршедән уздырырга тырыша бүген. Менә шул иң кирәкмәгән, иң начар сыйфатлар. Авылда бер урамда кеше яңарта икән иен, урам буенча ул ине яңартачаклар. Гәрчә ул игәле тотынмаса, менә шуннан исрафлык барлыкка килә инде. Теге нормаль тора торган капка баганасындагы металлан газда әйтәләр. Күршедән калышмыйм дип аны да яңарталар. Хәзрәт, нәрсә соң ул исраф итү? Исраф итү дигән сүз ул гарәп сүзе. Татар телендә ул кулланыла исраф дип тә, һәм тагын икенче сүзе бар сарыф итү. Мәсәлән, нәрсәгәдер акчаны сарыф итәм дигән сүз, яки тотам дигән сүз. Шулай ук гарәп сүзе бер тамырдаш сүзләр алар. Исраф инде димәк кирәгеннән артык тоту дигән сүз. Сарыф итәсең кирәк әйбергә, исраф кыласың дигән, димәк кирәкмәгән әйбергә тотасың дигән сүз.
Исраф дигән сүз әлбәттә инде ул ихтияҗ булмаган, кирәк булмаган әйбергә акча тоту. Ләкин кызык нәрсәдә шушы кирәклек һәм ихтияҗны ничек киләргә соң аны? Чөнки бөтен әйбер кирәк кебек. Менә Фәрит абый әйтте, кирәк булмаса алмаслар иде. Хатын кызга 15 пар туфли кирәк. Шулай бит 25 пар күлмәк кирәк. Шулай бит инде өстәл өстендә биштәрләр язак кирәк. Шуңа күрә бу әйберне кили динебез, Аллага шөкер. Кеше моны үзе кили алмый. Беренчедән кешенең ихтияҗы бар торырга урын, бүген ашарга ризык, атнага түгел, бүген ашарга ризык һәм бүген кирәгә бер пар кием. Менә булар төп ихтияҗ әйберләре. Калганын димәк аласың икән инде исраф була. Менә исраф шулай киләнә, ул теге кирәк дип кенә, миңа кирәк дип кенә түгел. Димәк, хәзрәт, сезнең шушы фикердән чыгып фикер йөртсәк, бүген һәммәбез дә гынахлы исраф итәбез. Синең киемеңә уйлап караганда, менә бүгенге көн белән генә яшәргә кирәк бит, әйме, ихтияҗлардан чыгып. Ул гынахмы, исраф итү гынахмы? Исраф итү харам. Ягъни гынах кына түгел, харам ул зур гынах булып санала. Харам дигән сүз ул бары зур гынахларга кагыла, мәсәлән, дуңгыз ашау, кеше үтерү анда, хәмер эчүләргә, шуңа күрә исраф итү дә шул рәткә керә торган зур гынахларга керә. Хәтта мин аны әйтер идем, тагын да зуррак әле. Чөнки исраф итү аркасында гомумән экономика, табигать, кешенең тормышы зыян күрә, һәм иң мөһиме аның нәфсе зыян күрә, йөрәге зыян күрә. Монда менә сүз әйтелде, исраф кылган вакытта актык акчасын алмый кеше дип. Хәзер исрафның махсус усулы бар, булмаган акчасын алу, кредит дип атала. Бу инде актык акчага түгел, бу булмаган акчага аласың. Бу исрафның исрафы. Шуңа күрә исраф өлкәсендә без инде үзебезгә яңа горизонтлар ачтык. Һәм гөнаһны да арттырабыз. Әле исраф кына түгел, әле риба дигән гөнаһка да керәбез шул исәптән. Экология турында сөйли башлаганбыз икән, Ноэль, сезгә дә мөрәҗәгать итеп алыйк. Шушы кешелекнең исрафыннан, дөрес кулланмаудан безнең табигать ничек зарар күрә? Табигатьнең иң беренче зарар күрү менә шушыннан килеп чыга да инде ул. Шүплекләр тула. Шүплекләр генә дә түгел. Менә монда без сарыф итү турында сөйлибез икән. Әлбәттә иң беренче чиратта ниндидер җитештерелгән продукцияне кирәгеннән артык кулланып сарыф итү турында иң беренче күз алдына килә әлбәттә. Ләкин моның белән бәйле бүтән проблемалар да бар. Чөнки нинди генә продукция җитештерсәк тә, без иң беренче чиратта табигать ресурсларын кулланабыз. Бу инде шималга килсәк тә шулай ук, бу су ресурсларда теләсә нинди, әгәр 1 грамм гына массасы булган продукция өчен дә күп кенә күләмдә су, күп кенә күләмдә шимал кулланабыз. Аннан тыш, менә һәрбер җитештерелгән продукциягә кешенең эш көче күпме сарыф ителә. Һәм монда инде бүтән җитештергән кешеләрнең эшендә бераз санга сугарга кирәк минемчә. Һәм инде менә экологик проблемаларга кайтсак, әлбәттә бу һәрбер кеше яшәешендәге кулланган әйберләрне исраф итү, ул шүплекләр тулу белән дә бәйле, ул ресурсларның азаю белән дә бәйле, бу инде табигатьнең башка төр пычранулары белән дә бәйле, чөнки шул ук шүплекләрнең артуы шәһәрләрдә, хәтта авылларда да хәзер бу инде табигатьтә менә синантропик төрләрнең артуына да китерә. Бу инде менә бу күселәрнең, тышканнарның, шәүкә, каргаларның артуына китерә. Һәм әлбәттә бу инде эпидемиологик проблемаларга китерә. Чөнки менә бу бүтән синантропик төрләр, алар күп кенә зарарлы инфекцияләрнең йөртүчесе булып тора. Без мин монда кешене генә гаепләргә ашыкмас идем. Чөнки без кибеткә керәбез, без бер пакет тутырып әйбер алабыз. Игә кайтабыз да шул пакетта булган әйберне икегә бүләбез. Берсен анда без суыткычка тыгып куябыз, ә калганын шүплеккә ташлыйбыз. Чөнки без кибеттән алып кайтабыз. Анда төрелгән, кагазгә төрелгән, пластмасска төрелгән, фәлән. Менә анда бит кеше генә гаепле түгел. Ләйлә, без синең белән бу сорауга бик күп тапкырлар сөйләшкәнебез бар. Син үзең эко-активист. Нәрсә эшләргә менә кешедә дә гаеп юк бит. Мин мәсәлән пакет белән йөрмим бер кай, пакет сатып алмыйм бер кайчанда. Минем үземнең анда тукымадан ясалган букчам бар, мин шунда салам. Әмма бит әле аның каравы кибеттән күбәй бер кайта. Букча дигәннән, беләсеңме, без бит менә мин блогер булганга күрә, мен бик еш чакыралар ниндидер чараларга, һәм анда букчалар белән әйтәләр. Минем букчаларның күплеге пакеттан да артты инде. Мин хәзер әйтәм дусларыма, анда оештыручыларга, миңа букча белән китмәгез. Ул букча 300 елда яшәр әле дип. Ләкин менә ул моменты бар, ул букчаны алырга кирәк.
Көн сайын үзем белән йөтәчәк сумочкаңда булсын өчен. Булмаса инде кеше пакет ала. Ана бит мин генә Шамсин Луиза букчаптар бирсәк, экологияны коткара алмыйбыз. Моны үз мектептән, мәктәптә укыганда ук балалар аны өйрәнергә тиеш, белергә тиеш. Мәсәлән, әтиәннең буыны инде өйрәнмәячәк бер кашында дип уйлыйм мин, чөнки алар өйрәнгән инде җиңеллеккә. Пакет бар, пакетны аласың. Әле хәзер түләүле булды ул. Бәлки түләүле булганга күрә аны кеше алмас та. Ләкин күп очракта кеше уңайлыкны шайлый һәм экологияны уйламый да уйламаячак. Ләкин бу хәл бит азмы күпме хәл ителә, Ләйлә. Менә бүгенге көндә күп кенә сәүдә нокталары тәкъдим итә кагаз пакет, таркалучы дип әйтик инде, органик материал. Карале, Айваз, син беләсеңме, гәҗләрне табалар, археологлар ничә гасыр яшәгән кагаз. Бетми. Аңлыйсыңмы? Кагаз булса да. Ул шуп барыбыз, шуп җыела. Безнең шупларны чирсен өчен кислород булырга тиеш. Ләкин безнең мусорный складларда андый ул кислород. Шуңа күрә ул шулай еллар буе яши ул кагаз. Мораль, зуррак кисәле киемнәр белән йөрергә кирәк кибетләргә. Шиплекләр турында сөйләштек, инде менә хәзер аерым сөйләшик. Су турында, электр турында, газ турында, әмма рекламадан соң. Тапшыруга таба дәвам итә. Бүгенге көндә зур корпорациялар көндәлек рәвештә тонналап ризык, кием, электроника җитештерә. Әлбәттә инде билгеле, буларның барысы да кеше ихтыяҗыннан чыгып түгел. Күп очракта кешегә кирәгеннән артык җитештерелә. Ахыр чиктә килеп чыга исраф һәм кирәгеннән артык куллану. Шул турыда инде фикерне алышны дәвам итеп, Шираттагы менә карабыз игәле. Чагыштырыр өчен без башка илләр тәҗрибәсенә мөрәҗәгать итик әле. Дөнья буенча иң исраф итүче илләр исемлегенә Европа илләре һәм Америка Кушма Штатлары керә. Берләшкән Милләтләр Оешмасы доклады буенча Америкада җитештерелгән ризыкларның 40% Европада 100 миллион тонна ризык чүплеккә ташлана. Шуңа бу илләрдә исраф итү белән ныклап көрәшә башлаганнар. Франциядә 400 квадрат метрдан арткан сәүдә үзәкләре сатылмаган ризыкны хәйрия фондларына тапшырырга тиеш. Бу халкы ачлыктан интегүче илләргә ярдәм йөзеннән эшләнә. Алга таба безнең Италиядә да экономияны пропагандалаучы дәүләт программалар бар. Кибетләргә әзрәк йөрергә киңәш итәләр. Кытайда туклану урыннарында сатып алынган ризыкны аша бетермисең икән, штраф түләргә туры киләчәк. Ризык культы белән дан тоткан кытайлар исраф итү белән шул рәвешле көрәшә. Сез ничек уйлыйсыз? Бәлки безнең илдә дә ниндер штрафлар кертергә кирәк. Көрәшә башларга вакыттыр инде. Монда көрәшергә кирәкмидер инде. Монда кулланылмаган продуктны айрым җыеп сортировка дип әйтик инде без аны. Сортировать итеп башка чималга әйләндерергә, үзләштерергә кирәктер. Без инде тыйып кына кемнедер берничек тә туктата алмыйбыз. Уланы без аны тыймасак та, ул уланы яшерен килеш, я башка җиргә чыгарып ата, я күрсәтмәячәк уланы. Монда ул дәүләт программасы дип теге алынган, Американы алабыз, шул Кытайны алабыз. Юк, бүгенге без аларны үрнәк иттереп алмадык. Аларда киресенчә, мәсәлән, бик күп әйбер чүплеккә ташлана, исраф. Без чит илгә карарга тиеш түгел. Без үзебезнең илебездә үзебезнең тәртипне куллаштырырга тиеш. Беренче монсы булса беренчедән, икенчедән тагын бер кат әйтеп үтәм, кешене алудан тыя алмыйсың. Анага тәрбия кирәк. Ләйлә дөрес әйтеп әйтте. Кичкенә яшьтән баланы тәрбияләп үстермәсәң, ул анага башкача карамый. Ул ничек тәрбияләнгән, шулай эшли. Ул бит аны интернеттан күрә, социаль сетләрдән күрә, ул аны аласы килә. Ул аны бит күрмәсә, белмәсә, ул аны әйтмәс иде. Монда тагын бер мәсьәлә. Тәрбия дисез. Мин сезнең белән әз генә килешмәсем, чөнки безне әбиләр ничек тәрбияләгән. Менә өстәлдә ипи валчыгы булса, матур итеп нитеп алып куеп ташламыйлар иде, я кауып куялар иде, я пакетка тыгып куялар иде. Аннары кеше җуынып чыгар өчен 12 комган су кирәк дип әйтә иде безгә әбиме. Без бит менә шул тәрбиядә үскән балалар. Әмма нигәдер безнең буында ул исраф итүче буын. Ни өчен шулай, хәзрәт?
Чөнки безнең әби бабаларыбыз аны гынахтан куркып эшләгәннәр. Аларның балалары гынахтан куркып түгел, әби бабасын кабатлап эшлиләр бу эшне. Һәм үскәчтер инде уйлыйлар, нәрсәгә мин аларны кабатларга тиеш әле ди. Шуңа күрә Алладан курку беткәч, бу тәрбиянең асылы да нигезе дә бетә. Тәрбиянең асылында нигезендә Алладан курку ята. Менә без исраф дибез, ипи балчыклары турында сөйлибез. Булар бит бөтенесе хәдистән килә. Хәтта җиргә төшкән ипине дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям иреп кире кабыгыз ди, шайтанга калдырмагыз ди. Бу бөтенесе хәдисләрдән, диннән килгән әйбер. Ләкин ипи балчыгын җәлләр алдыннан син бит үзеңне җәлләргә өйрәнергә тиеш. Кеше бит үзен җәлләми. Кешенең гомере исраф үтә кафирлектә, Аллага ышанмыйча, гынах кылуда, харам ашауда. Димәк, ул үзен җәлләми икән, ул нәрсәгә табигатьне җәлләргә тиеш, ипи балчыгын җәлләргә тиеш, нәрсәгә ул кием җәлләргә тиеш, теге кешене җәлләргә тиеш, анда исраф булмасын дип. Шуңа күрә иң беренче безнең әби бабаларыбыз гомерләрен исраф үтмәсен дип Аллага ышанып, иман белән гынахтан куркып яшәгәннәр. Һәм аннан соң инде тәрбия килә, исрафтан курку килә. Демәк, монда аңлау буенча менә тәрбиягә килгәндә дә балаларга үрнәктән бигрәк, сарыф итмә, дөрес кулланудан бигрәк башта ышанычны, башта Аллаһ Тәгаләдән куркуны нигез итеп куярга кирәк. Аннан соң инде мисалларны китерергә, шулай бит? Әлбәттә, чөнки менә әлегенә күреп киттек, Америка, Европадан без тәрбия дибез, цивилизация, фәлән фәсмәтән дибез. Менә бит күп исраф икәнен күрәбез. Хәтта аларда түгел, гарәп илләрендә дә бүген Алладан курку беткәч, аларда да исраф бик күп. Ризыкны чыгарып ташлыйлар аларда да. Без беләсезме, исраф итүгә кемнән өйрәндек? Төркиядән өйрәндек, миңа калса. Чөнки менә аларның ол инклюзивлары безне шуңа шул сыйфатны бездә тәрбияләде. Менә бәлки минем белән килешүчеләр булыр. Сездә күпме бер өлешедер дип әйтәм. Сездә сез бит инде эшмәкәр кибетегез бар. Күпме ризыкны ташлыйсыз, дөресен генә әйтегез әле. Күпме исраф итәсез? Аны күбрәк ташлап торалар. Аларны әйе ташлап торалар, билгеле. Сез аларны ташламасыгыз. Әле менә бүген дигән шул ук сүз кибеттә булды. Нишәптәй ул бананнарны, хотя бы или срогы чыга торган сөтләрне, молочный продукцияны ди акция шикелле төшереп куймыз. Әйтәм, иртәгә берсенә эләгәчәк, шундый кешегә әйтәм, бу срогы чыккан. Принцип итеп, мәйтәм, төшереп алачак, җибәрәчәк кирәкле урынга, иртәгә кибетне просто яптыралар. Менә монда икенче проблема килеп чыга. Кеше закон тарафыннан шул эшмәкәрләр мәҗбүр, әле кешенең дә үзендә бер никадәр тоемлау бар. Так, моның бер көне генә калган, моның хәзер срогы чыга, моны кулланырга кирәкми дип, ул бигрәк тә сөт ризыкларын ташлый, ипи бераз катып киткән, моны инде шулай ук кемдер ташлый, кемдер киптерә, ләкин ташлаучылар бар, бигрәк тә шәһәрдә яшәүчеләр. Хәзрәт, менә бу очракта кеше үзен ничек тотырга тиеш? Әгәр дә шулай килеп чыккан икән инде, алдан ук ул планлаштыра алмаган, һәм срогы чыгучы ризыкны ул нишләтә ала исраф булмасын өчен? Срогы чыга торган ризыкны, әгәр дә срогы чыкмаган булса, ул аны яки куллана ала, яки мохтаҗларга бирә ала. Шул ук якын тирәсендәге, күршеләр тирәсендә кешеләргә бирә ала. Чыкса. Әгәр чыкса, әлбәттә ташларга, чөнки монда инде кешенең сәламәтлеген куркыныч астына куеп булмый, шулай ук үзеңнекен дә, теге анекдотта бар бит, бер кеше бөтен даруларны эчеп утыра икән, ник эчәсең дигәч, иртәгә сроклары чыга ди. Кулланып калыйм әле. Шуның шикелле алды җүләр булып булмый бу очракта инде. Һәм менә бу әйберләрнең срогы чыгуның да сәбәбе нәрсәдә? Кеше кирәгеннән артык ала бит аны игә. Әгәр дә ул бер көнлек алса, 2 көнлек алса, срогы чыкмас иде, кулланып бетерер иде ул аны. Ул аны күп итеп алып кайта да, аннан соң шуннан срогы чыга. Менә бит Америкада да нәрсәгә ул исраф 40%, чөнки анда товарлар зур упаковкада сатыла. Һәм ул ала анда, мәсәлән, 20 ипи ала үзенә, анда 30 йомырка ала, ул тегесе мосын ала, ул бит бызыла, кибетләр шулай киләнгән, сатырга дип. Игә кайткач, аны кулланып бетереп булмый. Шуңа күрә 40% ташлануы да аның шул сәбәпле. Берәм-берәм генә ала алмый ул аны. Кибеттә шулай сатыла. Хәзер бездә дә берне ал, икене бушка бирәбез. Бер кат шуныга әйләнеп кайтабыз. Срогы чыккан товарларны җыела торган урыннар кирәк. Әйе, дөрес. Чыгарып ташламасын өчен. Бuna аның кибете бар, аның срогы чыгара алуыннан гына түгел, срогы чыккачтан кая илтеп тапшырырга. Анага ниндидер скидкалар бирергә тиешләр башка алганда, яда булмаса башка алган җирдә анда сертификатлар бирергә тиеш. Мәсәлән, шул ук зоопаркларда бүгенге көнне без миллионнаган акча кыябыз. Зоопаркка 1 килограмм ит илтер өчен кибеткә яда булмаса менә кемгә дә булса итне сатканга караганда күбрәк документация җыярга кирәк. Шуның өчен беренче башлап тәртип булсын өчен кулланылмаган, менә бигрәк тә азык-төлекләргә кагыла инде ул, җыела торган урыннар булырга тиеш. Кешене кызыксындырып,
просто илтеп атырга гына түгел, кешене кызыксындырып, җыя торган урыннар булырга тиеш. Менә без берничә тапшыруда, соңгы тапшыруларда Иделнең сайыгуы турында сүз алып бардык, име? Иделнең сайыгуы ни дәрәҗәдә суның күп тотуына бәйле икән? Менә Иделнең сайыгуы. Монда бәйләнеш бармы? Суны күп тотабыз бит инде, яшерен батырын түгел. Бәйләнеш бар, ләкин монда 50-га 50 дип әйтер идем мин. Чөнки беренчедән Иделнең суы һәрбер тамчысына кадәр ул кулланыла торган су, ул гидроэлектросистемаларга да кулланыла иң беренче, чөнки бөтен Идел буенда безнең 12 сусаклагыч һәм 12 электростанция. Алар ихтыяҗына кулланыла инде Иделнең бөтен суы. Икенче мисал булып, монда инде климаттың үзгәрүе булып тора һәм гидрологик ансы турында без сөйләштек, тамашачылар да хәтерлидер. Әмма бит менә хәзер модага кирип китте. Шәһәр читендә бик күп йортлар сала башладылар һәм бөтенесе дә кое казый. Һәм узган тапшыруларның берсеннән соң ул фикер тапшыруда әйтелмәде, әмма тапшырдан соң белгечләр әйтте. Менә бу кыйлар да төше су запасларын киметә дип. Әлбәттә, бу турыдан туры суны куллану, турыдан туры исраф итү. Аннан соң бит әле ул кыйыдан үзе суны алганда, ул күп куллана ала. Тегесендә счетчик бар аның монда счетчик юк. Аннан соң инде канализация системасы да үзенеке монда чиракта, шуңа күрә пешрануның тагын бер сәбәбе булып тора бу. Кием турында да бер сүз катый әле мөмкин булса, без күбрәк ризык турында, ләкин кием дә бүгенге көндә шуннан да культка әйләнде, көн саен төрле кием кирәк, киемнең дә төрлесе бар. Кытайда мәсәлән ризык культ. Беренче сорау сезгә, Луиза, бер күлмәк белән 2 көн чыкканың бармы эфирга? Бик күп тапкырлар. Ризык культы, Кытайда ризык культы булса, бездә шуннан да кием культы. Һәм моны да ничектер контрольгә алырга буламы? Хәзрәт, бу чиракта дин нәрсәдә кием буенча? Кием буенча да шундый ук киңәш. Менә бүген кияргә киемең бар икән, сезон буенча инде, димәк, синең ихтыяҗ канәгатьләндерелгән. Һәм синең аны алыштырырга яки анда башка кием алырга кирәк түгел. Көн сайын бер күлмәкне киясең дигән сүз түгел. Көн сайын бер күлмәк киясең. Бер Умар ибн Хаттаб дигән халиф вакытында радиллаһу анһу бер губернатор була. Шул губернаторга зарланып кешеләр хат язалар. Ул ди атнаның бер көнендә иеннән чыкмый ди губернатор. Шуннан соң Умар радиллаһу анһу сыр янына: "Син нишләп идән чыкмыйсың, кешегә, халыкка күренмисең?" дигәч, "Минем дә бер киемем бар" ди. Атна буе кигәч, мин аны бер көн юам да, кипкәнен көтеп утырам, шәрә килеш ди. Губернатор әйтә. Шуңа күрә кешеләр алдына чыга алмыйм ди. Менә бу нормаль. Юк, хәзрәт, без бит инде бу теге башка сыймаслык әйберләр, мәсәлән, шул артистлар бар. Алар бит бер киемдә йөри алмыйлар, кеше күңелен күрә торган кешеләр. Хәтта хәзрәтләр дә нәрсәгә дисәк тә кеше каршына чыгалар. Сез чыгыш ясыйсызмы? Эш белән бәйле. Халык белән эшлиләр. Бу чиракта бит инде айырма бармы ул заман белән хәзерге заман? Замана үзгәрә. Заман үзгәрми, заман шул ук, кеше үзгәрә. Әгәр дә кеше үзгәрми икән, монда заман да үзгәрми. Аның беренчесе юк аның. Иеләшәләр, бөтен нәрсәгә дә бер киемгә дә иеләшәләр. Артист кеше сүз белән, җыр белән, кешенең күңелен күрә, кием белән түгел. Шуңа күрә күрсен таланты белән, кием белән, шәрәлеге белән күрмәсен кеше күңелен. Шул ук хәзрәтләр дә вагаз сөйләп итеп кеше күңелен күрәләр. Шул ук Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу кеше алдына чыгып вагаз сөйләгәндә, аның чапанында 12 җамау була. 12 җамау, ул халиф, илнең хуҗасы. Аның мөмкинчелеге бар алырга, ләкин исраф кылмыйм дип әйтә ул аны. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә тәһарәт алган вакытта да, тәһарәт бит изге эш, анда да исраф кылмагыз ди. Хәтта капка төбегездә елга агып ятса да ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям 1 литр су белән тәһарәт алган, 3 литр су белән юынган, бөтен тәнен юган. Менә шуннан гына карап әйтә алабыз. Шуңа күрә монда вакытның теге ниндер вазгыятның таләпләре юк. Монда кеше үзеннән тора. Әгәр дә кеше инде тәрбияле икән, шулай билгеле бер кануннарга ышана икән, димәк, беркем маңа бер сүз әйтә алмый, беркем көлмәячәк аны. Хәзрәт, мин тамашачылар һәр вакыт шелтә белдерәләр, нигә син хәзрәтне бүлдерәсең дип. Шуңа күрә сезне бүлдерергә мәҗбүр. Бүлдерергә мәҗбүр. Тапшыруыбыз бетте, шуннан да мул тормышта яшибез, шуңа шөкер итеп, шама хиссе турында да онытмасак иде. Таянурлыкта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Хәзрәтләрне бүлдергә ярамый диләр. Шуңа күрә.